эфирда Татарстанның көн чыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Шакшы исле проблема. Баулы районында автобус тукталышы тормыш эчендә куркыныч булырга мөмкин. Мәсьәлә халык җыенында күтәрелде. Чаралар күрелерме? Шәһәрем тарихы. Архивта 57 ел сакланган фотосурәтнең геройлары табылды. Ярты гасыр элек өйләнешкән пар бүгенге көндә ничек яши? Ел сайын рекордлар. Әлмәт эчендә генә туган бәйге Кытайга ук барып җиткән. Урсалтауда конкурсы йөзләгән артистны берләштерде. Баулы районының Алексеевка авылында яшәүчеләр автобус тукталышыннан канәгать түгел. Аны төзекләндерү өчен чара күренү сорыйлар. Халык сүзләренчә тукталыш җәмәгать бәдрәфенә үрелгән. Корылманы төзекләндерү мәсьәләсе халык җыенында күтәрелде. Я один раз, я говорю, мужик, ты что делаешь? Что, тебе много надо, что ли, сказал, понимаешь? Василий Павлов әлеге тукталышның язмышы өчен борчыла. Ират сүзләренчә, биредә җирле яшьләр һәм үтеп баручылар йомышларын үтим, исерткеч эчемлекләр эчә. Күңел ачу нәтиҗәләрен беркем дә тәртипкә китергә ашыкмый. Өстәвенә корылма ышанычсыз хәлгә килгән, диварлар җимерелә башлаган, бетон түшәмнәр дә куркыныч тудыра. Василий Павлов бу тукталыштан көн сайын узам. Бина эчендәге җыелган чүп-чарга пенсионерның йөрәге сыкрана. Ул авыл үзәгендә урнашкан автобус тукталышының торышы буенча канәгатьсезлеген район җитәкчелегенә халык җыены барышында җиткерде. Баулы районы башлыгы баланста тукталыш булган оешмага мөрәҗәгать юлларга тәкъдим итте. Алар корылманы ремонтларга яки алыштырырга тиеш. Подготовим за моей подписью обращение балансодержателя, мы постараемся или отремонтировать, или поменять. Ләкин тукталышны яңарту белән генә проблема юкка чыкмаячак. Җирле халык тәрбия турында онытмаска тиеш дип билгеләп үтте район башлыгы. Туган авылны чисталыкта тоту турында әңгәмәләрне яшьләр белән үткәрергә кирәк. Зәй районында коронавирус белән авыручылар саны арта. Узган атнада 50 зәйлегә ковид диагнозы куелган. Йогышлы авырудан ничек сакланырга? Район буенча вакцина ясату ничек бара? Бу турыда тулырак киләсе сюжетта. Коронавирус йоктырып үзәк дәваханәгә мөрәҗәгать итүчеләр саны кимеми, киресенчә соңгы вакытта аларның артуы күзәтелә ди баш табиб Айдар Фатыйхов. Узган атнада шундый 50 очрак теркәлгән. Бүгенге көндә 3 кеше стационар бүлектә дәвалану уза. Авырудан саклану чаралары турында онытмаска кирәклеген табиблар янәдән искәртә. Основная проблема – это массовое скопление людей. Төп проблема кешеләрнең күпләп җыелуы. Әгәр халык эпидемиология кагыйдәләрен үтәсә, авыручылар саны артмаячак. Ситуации, я думаю, что роста не будет. Район буенча коронавируска каршы вакцина ясатучыларның кимүе күзәтелә. Прививка ясатмаган хроник авырулары булган өлкәннәр аеруча борчый ди баш табиб. Вакцина ясау урыннары элекке адресларда, үзәк дәваханәдә Искезе һәм Мирный бистәләрендәге амбулаторияләрдә башкарыла. Многие люди забыли уже, когда вакцинировались. Күпчелек кеше прививка турында онытты. Ревакцинация ярты ел сайын үткәрелергә тиеш. Бездә вакцина бар, прививка ясарга без әзер. Барысы да тиешле таләпләр үтәлеп башкарыла. Ләкин халык вакцинациягә йөрми. Показания, которые есть, не вакцинируются. Йогышлы авырулардан саклану өчен вакцинадан кала кеше күп булган урыннарда йөрмәскә, кулларны һәрвакыт сабын белән юарга һәм битлекләр кияргә киңәш итә белгечләр. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Иске фотолар кеше язмышларын һәм тарихын саклый. ЮВТ-24 Әлмәтнең 70 еллык юбилее уңаеннан «Минем шәһәрем, минем тарихым» исемле фотопроект эшләтеп җибәрде. Социаль челтәрләргә без 1965 елгы аклы-каралы фотосурәт урнаштырдык. Анда яшь парларның кавышу көне төшерелгән. Язманы гаиләнең якыннары күреп алып, редакция белән элемтәгә керде. Безнең иҗат төркеме Мәмәт авылында яшәүче Сайфиннар белән танышып кайтты. 65 февраля 23 февральдә без өйләнештек. Комсомол туйы булды. Шунда клубта бөтен эшчеләрне чакырып. Әлмәтнең 70 еллыгыннан багышлап ЮВТ-24 редакциясе «Минем шәһәрем, минем тарихым» дип исемләнгән фотопроект башлап җибәрде. Һәм беренче булып Знамя труда газетасы архивында сакланып калган аклы-каралы 1965 елда төшерелгән фотосурәт урнаштырылды. Бу сыер савучы Хадиша Җаббарова һәм шофер Әнвәр Сафинның туе. Язма чыгып күп вакытта узмады, гаиләнең туганнары табылды. Алар җылы шәрехләр калдырды. Беренче булып фотоны Сафиннарның кызы күреп ала һәм язманы бөтен туганнарына җибәрә. Килеп чыкты әти белән әнинең шушы фотографиялары. Бик сөендек инде. Һәм кече кызыма яздым. Мин әйтәм, әбиеңнәрне кара әле кызым. Контакте куйганнар, Әлмәт ВКонтактесында мин әйтәм. Эзлиләр, мин әйтәм, туганнарны эзлиләр, дусларны эзлиләр, мин әйтәм.
Олар инде бүгінгісі күнне бір генә намазларында, бір генә Аллаһ Тәгаләне искә алмыйча бер кашанда калмыйлар. Безнең архивта сакланып калган фотосурәт Хәдичә һәм Әнвәр Сафиннарның гаилә альбомында юк. Аның каравы башкалары байтак. Менә бу фотода яшь парның олы юлга җитди адымнар ясавы чагыла. Анда менә Сафин Миннәхмәт абзый бар ул вакытта оештырып йөрде инде алар, аннары Фаляхов авыл советы колхоз председателе шулар комсомол туе без 4 кешегә ясадылар комсомол туе итеп тә безнекен инде ныграк күрсәтергә дип ясадылар. Хәдичә Исхаковны бүген дә хәтерлим. Дистәләрчә еллар үткәч колхоз рәисе авылга кайтып, гаиләгә сынатмаганнары, бәхетле яшәгәннәре өчен рәхмәтен белдергән. Ә гаиләнең дус тату яшәү сере гади. Сафиннар гомер буе бер-берсенә хөрмәт белән караган, сабыр булырга тырышканнар. Нинди генә эшкә тотынсалар да, алар барсын да бергә башкарып чыга торган булган. Әнвәр Хаҗиевич туй көнен генә түгел, ә мәхәббәт тарихын да яхшы хәтерли. Ул чакларда Ирад колхоз рәисенең шоферы булып эшләгән. Шунда танышырга йөрибез инде. Президенттың машинасын сорап, үзем йөрдем шофер булып. Аларны кичкелән эштән соң кулкап кайтам, концертлар карарга төшереп куям. Ул мине ярата башлады. Мине ярата башлады. Шулай итеп. Никах укытты, тойлар ясады. Менә бер-бер артлы малайлар, кызлар кайттык. Гаиләдә беренче булып кызлары, соңрак уллары туам. Балалары әти-әниләре өйрәткәнчә яши. Тормышны намус һәм хезмәт белән көтәләр. Кызлары Раушания ханым 15 елдан артык Сарман авыл җирлеге председателе булып эшли. Казанышлары өчен аны республика җитәкчелеге медаль белән бүләкләгән. Уллары тормыш иптәше белән Мәмәттә яшиләр. Мин бу гаиләдә инде 30 елдан артык. Алар мине бик җылы итеп кабул итеп алдылар. Бик дус тату гына яшибез без алар белән. Бик зур рәхмәт аларга. Безгә һәрвакыт ярдәм итеп тордылар. Өйләр төзегәндә дә һәрвакытта инде алар һәрвакыт безгә киңәш бирәләр. Тырышсагыз гына була бөтен әйбердә. Тырыш булыгыз. Һәм инде яхшы булыгыз дип безне үгетлиләр инде. Иңне иңгә куеп ярты гасырдан артык вакытта үтеп киткән. Сафиннар гаиләсе зур байлык туплаган. Хәдичә апа һәм Әнвәр абыйның 5 оныгы һәм 5 оныкчыгы бар. Әле менә әтинең бу ел 85 яшьлек юбилее булды. Һәм инде әти шул юбилей алдыннан үзенең бердән-бер оныгын мобилизация буенча озатырга туры килде. Инде исән-сау кайтып җиткәнен дә күрергә насыйп булса ярар аларга. Йорт хуҗасы үрдәк, тавык һәм кәҗә асрый. 23 февральдә Хәдичә һәм Әнвәр Сафиннар туйларының 58 еллыгын билгеләп үтәчәкләр. Бәйрәмне алар зур һәм тату гаиләләре белән каршы алырга ниятли. Ә минем шәһәр, минем тарихым проекты дәвам итә. Тамашачыларны Әлмәт халкының язмышы турында тагы да күбрәк язмалар көтә. Зәй артистлары Созвездие йолдызлык ачык телевизион конкурсында катнашырга әзерләнә. Энергетик мәдәният сарае сәхнәсендә фестивальнең сайлап алу туры узды. Талантлар чыгышын Адилә Борханова күзәтте. Энергетик мәдәният сараенда Созвездие республика фестиваленең район сайлап алу туры узды. 200-дән артык яшь артист сәхнәдә үз сәләтен күрсәтте. Күбесе бу фестивальдә беренче тапкыр гына катнашмый. Кояшкай балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр ныклы әзерлек белән килгәннәр. Бу көнне алар төрле халык биюләре флешмобы һәм кулъяулык биюе тәкъдим иттеләр. Без ул бәйгедә быел икенче тапкыр катнашабыз. Теге елны балалар вокал буенча катнашсалар, быел алар бию күрсәтеп үтәчәкләр. Беренче мәктәпнең бию коллективы узган ел Казаннан 3нче урын белән кайткан. Быелгы фестивальдә тагын үзебезне сынап карарга булдык диләр. Берсеннән-берсе талантлы аерым башкаручыларның җыр һәм бию коллективларының чыгышларын таләпчән жюри бәяләде. Концерт номерларын нәфис осталары игълан итеп, үз осталыкларын күрсәттеләр. Үз номинацияләрендә иң яхшы дип сайланган коллектив һәм аерым башкаручылар җомга көнне узачак гала концертта чыгыш ясаячак. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. 124 башкаручы һәм 28 ансамбль Урсал тауда дип исемләнгән Бөтен Россия конкурсына шулкадәр артист кушылган. Татарстанның 18 шәһәре һәм күрше төбәк музыкантлары бәйгенең беренче этабына җыелды. Проект инде 10 ел тормышка ашыла. Быел юбилей һәм оештыручылар йомак ясый. Мәсәлән, 2023 елда конкурс иң күп катнашучыларны җыйган. Конкурста тагын нинди рекордлар теркәлгән? Бүгенме
мөгалимнәре тамашачылар өчен рус халык стилендә чын тамаша оештырырга булган. Тамашачылар шул исәптән башка музыкаль хезмәттәшләр артистларны дәррәү хуплады. Димәк, ният чынга ашты. Урсалтауда конкурсы көнья-көн чыгыш укучылары, студентлары һәм укытучыларын инде 10 тапкыр җыя. Мөгалимнәр өчен мондый чаралар хезмәттәшләр белән очрашып, аралашырга һәм тәҗрибә уртаклашырга мөмкинлек бирә. Яшь буынга мондый бәйгеләр матур киләчәк төзергә ярдәм итә. Мәсәлән, Яршаллы кызы Кристина Ларина былтыр конкурста чыгыш ясаган һәм шунда ук консерваториягә юллама алган. Проектның авторлары шаяртып, һәр елны рекордлы дип атый. 2016 елда Урсалтауда бәйгесе бөтен Россия дәрәҗәсенә лаек була. 2021 елда катнашучы мөгалимнәр саны белән рекорд куела. 2023-тә гомумән катнашучылар саны бермә-бер арткан. В 2013 году было всего лишь 38 участников из 5 городов. 2013 елда бирегә 5 шәһәрдән 38 катнашучы гына килгән иде. Узган ел без 16 шәһәрдән 1050 катнашучыны җыйдык. Бу юлы халык инструментлары номинациясендә безгә Башкортстан кушылды. Гомумән быел без 18 шәһәрнең 27 уку йорты шәкертләрен кабул иттек. Нас уже стало 18 городов и 27 учебных заведений. Күрше Башкортстан һәм Удмуртиядән тыш конкурс чит илгә, Кытай халкына кадәр үк барып җиткән. Кытай студентлары Казан дәүләт консерваториясендә укыйлар һәм 2нче ел рәттән фортепианода халыкара башкаручылар конкурсында катнашалар. Бу Урсалтауда проектының бер тармагы. Әлеге проект талантлы студентлар һәм мөгалимнәр үзләрен башкаларга да күрсәтә алсын өчен генә чынга ашырылмый. Ул шулай ук татар мәдәниятен халыкка таратуны да максат итеп куя. Конкурсның шарты буенча башкаручылар җирле классиклар әсәрләрен сайларга тиеш. Узган елларда Татарстан композиторлары турында Самара һәм Ульяновск өлкәләре белә алды. Тагы да күбрәк яныклар һәм тапшулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.